TMTV каналында гаделлек вакыты. Демәк, эфирда иң гадел топ клип хит парады. Бала чакта безнең һәрберебез үзен ниндидер өлкәдә күрә, ниндидер профессияне үз итү теләге белән яңа, гомумән зур үскәч берәр кем булу хыялы белән яши. Һәм гадәттә балачак хыяллары әлеге көндә булган әйберләр белән бөтенләй туры килми. Бүгенге тапшыруда мин Айрат Ильясов сезгә резидентларыбызның балачак хыяллары турында сөйләрмен һәм сезнең белән бергә аларның хыяллары чынга ашканмы, юкмы икәнен ачыклармын да. Игътибар, без башлыйбыз. Дуслар, тапшыруны яхшы хәбәрдән башлап җибәрәсе килә. Топ клип хит парадында катнашырга теләүчеләр саны бер туктаусыз арта. Һәм әлеге яңалык белән күңелсез яңалык та килә. Барлык җырчыларны һәм аларның шәп клипларын сезгә тәкъдим итәр өчен без бүген ике иң ас тавышлар җыйган резидент белән саубуллашырга мәҗбүр. Шулай итеп, без иң беренче балачакта табиб буларга хыялланган, ләкин җыр күңелгә якынрак булгач, музыка юлын сайлаган Айсылу Тақиянузова белән хушлашабыз. Гомерләрдә бик тиз үтә икән. Әйтерсеңдә елга алышы. Төрле чаклары булган тормышларда. Төрле чаклары булган тормышларда. Шатлыклары булган сагышы. Киләсе резидентыбыз кичкенәдән үк үзен зур сәхнәдә күргән. Ул бер кайчанда сайланып һәм икеләнеп тормаган. Мин җырчы булачагымны төгәл белә идем ди Регина Тимербулатова. Аның исеме әле яңа гына эстрадабызда таныла башлады. Димәк, без алда әле аның яңа җырларын ишетәчәкбез һәм клипларын да күрәчәкбез. Әлегә Регина белән саубуллашырга тиешбез. Уңышлар сиңа, Регина. Син булганда җырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышы гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Я, дуслар, яңа резидентны каршы алырга әзермесез? Димәк, каршы алыгыз. Сезнең экраннарда Рифат Зарипов. Үтеп бара гомер, вакыт учагында дәвер яна. Укта ятылганда җирдә еллар, иң яхшы сүз әйтелмичә кала. Вакыт там нидер там димә. Şükür iter için her günüme. Ey Xudayım sabırlık bir ming'a.
temi unutulup bara. Dünya gemi üzeklerge ütken. Sabırlıklar sırayım dostuğanıga. Sabır etken muradına jitken. Kuat tutam nidir tam demek. Üzgörede tura günde dünya. Şükür edersin her günüme. Ey Hudayım sabırlık bir mina. Aşkın olar bilen Bizning yürek tutaş yalqın iken Yar sularını basar sabır sırayım Sabır tibi sarı altın iken Kuat tutam nidir tam demek dünya. Şükür eder işin her günüme. Ey Hudayım sabırlık bir mina. Kuat tutam nidir tam demek. Üzgerede durak günde dünya. Şükür edersin her günüme. Ey Hudayım sabırlık bir mina. Ey Hudayım sabırlık bir mina. Ey Hudayım sabırlık bir bizge. Tapşırı başında biz iki jırşı kız bilen sağılaştık. Alar oruna iki bahadır yigit kildi. Birincisi Rifat Zaripov bolsa, ikincisi Marcel Fatkullin. Kelesi atnada kim qaysı orundan hit paradımızını başlap jiberir ikanin bары tik sizden gina tura tavuşlarınızını kızganmağız. Kildi talgan nazlı jiller Elle qaydan turna tavaşın Turna yollarına tinlimin Bizning gümürlerinin ağışın Turnalar Zenger kökne ingleb çalar Bar jihanga Taratıp hava kengliklerin kışalar Turnalar Zenger kökne ingleb çalar Bar jihanga mınlar taratıp hava kengliklerin kışalar Turna kule urman boyunda Qamışlar kullerge sıyana Ömür boyu sağınıp yaşavi Kıyınla oy kıyınla Turnalar Zenger kökne ingleb çalar Bar jihanıga
hava kengliklerin kuşalar. Tırık tırna taşı günlerinde jeyge avaştı. İkev yürüsek kulning buyunda Üter kebek kulne sağışıp. Tırnalar Zenger kutne ingle bışalar. Bar jihanlanır taratıp hava kengliklerin kışalar. Tırnalar Zenger kutne ingle bışalar. Bar jihanlanır taratıp hava kengliklerin kışalar. Bar jihanlanır taratıp hava kengliklerin kışalar. Hava kengliklerin kışalar. Tırnalar Айдар Фатхаддинов bir künni kosmonavt, ikinci künni машина yürütüşü, üçüncü künni politsiya xizmatkari bularga tilagan. Onun tilaklari bir to'xtovsiz o'zgarib turgan. Lekin eng ko'p vaqt ol xokkeyist bo'lu xiyoli bilan yongan ekan. Tugallarga bir oy. Hatto avulda maxsus tugalaklar bo'lmau sababli kiyiz etikka temir oyoqlarni beylab, biz qo'ngan yilg'ada o'zini sinab qaragan ham bu shug'ul aning uchun tugul ekanini anglaydi. Aydarning shiri uchun tovush berga tilasangiz, 1320 nomerini top klip 179 kodi bilan SMS xabar yo'llag'iz. Tünler üte tura sizimi bizde. Nişe güte ulu turda köyünümü biz. Bilsek de biz minutlardan turganlığın. Ütkeni biz hem kileşek ömür biz. Ütken ömür her kiminin güzgüsü ol. Yamanını da yakşısını da juymay saklar. Ükenirsin boşqa ütken günler üçün. Eğer anı basıp gitse qara toplar. Bu dünyada kişi yaşaydık bir tapkır. İki ömür itken kişi yok dünyada. Şunu anlap bilsek idi kaderlerin. Hem ütkersek ol günlerini dik faydaga. Ütken ömür her kiminin güzgüsü ol. Yamanını da yakşısını da juymay saklar. Ükenirsin boşqa ütken günler üçün. Eğer anı basıp gitse qara toplar. Bunun
үшін алдың уақытың ойылады Вақыт өткәш әрнемәсін дейсәң йөрәк Яшілік бит ул атқан судай үтә китә Аның қадірін білу керек хәзір димәк Үткән ғүмір һәр кемнең үз күзгісі Яманын да, яқшысын да жуймый саклар Өкенерсің бушқа өткән күннәр үшін Әгәр аны басып китсә қара топлар Өкенерсің бушқа өткән күннәр үшін Әгәр аны басып китсә қара топлар Әгәр аны басып китсә қара топлар Мәктәптә укытучының кем булырга телисез сорауына Вадим Захаров кичексез мен Салават абый кебек җырчы булачакмын дигән. Мәктәп елларында Вадим дәрес уртасында тұрып, җырлый торган булган, җыр дәресендә бөтенләй гармун тотып 45 минутлык сольный концертлар куйган. Нәкъ мәктәп тактасы янында аның иҗади юлы башланып та китте дисәк тә була. Топ клип хит парадында аның юлы дәвам итсен дип теләсәгез, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 176 коды белән SMS хәбәр җибәргә онытмагыз. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем Кайталмадым әнекәй бу юлы Сагыныплар сәгатьләрне санап Көткәнсеңдер газиз улыңны Көттермәсәк иде әнкәйләрне Әрнемәсен әле җаннары Кайтып сөендерик Бәхетләргә булыр савабы Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр Җилләр кагылса да тәрәзгә Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне Кайнарлатып ничә мәртәбә Көттермәсәк иде әнкәйләрне Әрнемәсен әле җаннары Кайтып сөендерик Бәхетләргә булыр савабы Кайткаласак иде Балаларны алып җыелып Бер кайда да бүтән табылмас ул Әнкәй янындагы җылылык Көттермәсәк иде әнкәйләрне Әрнемәсен әле җаннары Кайтып сөендерик Бәхетләргә булыр савабы Көттермәсәк иде әнкәйләрне
Кертерлерге булыр савабы. Минвалиевлар гаиләсенең башлыгы Җәмил укытучы булырга хыялланып кына калмаган, ә дәресләрдән соң өйдә чемодан капкачыннан такта ясап, дәресләр алып барган. Укытучы булу хыялы Җәмилне Алабуга дәүләт педагогия институтына алып килә. Институтта нәкъ шундый балачак хыялы белән янган Гөлнар белән таныша һәм алар бергә матур гаилә коралар. Менә шулай, дуслар, балачак хыяллары хыяллар булып кына калмый, ә кешеләрнең тормышын да бергә бәйли. Nazlı jiller, sindi bota tаңнарым. Син янымда булган чакта, рәхәтләнә җаннарым. Сине миңа, мине сиңа, яраткандыр Ходаем. Син минем якты кояшым, син минем туган аем. Сине миңа, мине сиңа, яраткандыр Ходаем. Син минем якты кояшым, син минем туган аем. Син минем алтын канатым, таянышым терәгем, соңгы сулышыма кадәр син дип тибер йөрәгем. Сине миңа, мине сиңа, яраткандыр Ходаем. Син минем якты кояшым, син минем туган аем. Синең өчен зәңгәр күктән мин ләйсән булып явам. Син минем сүнмәс өметем, син минем сулар һавам. Сине миңа, мине сиңа, яраткандыр Ходаем. Син минем якты кояшым, син минем туган аем. Сине миңа, мине сиңа, яраткандыр Ходаем. Син минем якты кояшым, син минем туган аем. Син минем якты кояшым, син минем туган аем. Син минем туган аем.
Kelesi pozitsiyada Yürek yanajırı bilen Liliya Gimadinova hem Liliya Xayrulina. Liliya Gimadinova balashaqdan ok jırşı bulashağın bilse, Liliya Xayrulina modelyer bulurga tilagan. Lakin jiddi professiya o'zlashtiruv tilagi bilan finans bo'ligini o'qirga kiradi. Qizlarning jiri ko'nglingizga xush kelsa, uni 20 nomerini top klip 181 kodi bilan SMS xabar yo'llarga unutmag'ingiz. Ertangi ışıktan, yalan ayaktan yugurib o'ynarga, ko'klardan yulduz sevilgan chokda ushlarga shiyarga, nazlı yilmayu bo'lak iterga, mo'lsullangan shoniga tilasang borida sening shabuva, yurak dirlab yonsa, yüreklerde utlar qabına. Yeah. Yürek yana, yaktı nurları bor dunyoga. Tarala, yana yana, yüreğingni yapma sen de yan. Şu yaqinda yürek yana. Cheksiz biyikka qushday ucharga, qanotlaring bo'lsin, borin unutib izib siyerga. Teng yorlarda bo'lsin, bulut ortidan quyosh yilmayar. Ko'targa tek kerak, suv o'tinda, umid o'tinda. Yaqinlansin yürek, yüreklerde utlar qabına. Yeah. Yürek yana, yaktı nurları bor dunyoga. Tarala, yana yana, yüreğingni yapma sen de yan. Şu yaqinda yürek yana. Yürek yana, yaktı nurları bor dunyoga. Tarala, yana yana, yüreğingni yapma sen de yan. Ha. Yürek yana, yaktı nurları bor dunyoga. Tarala, yana yana, yüreğingni yapma sen de yan. Şu yaqinda yürek yana, yana yüreğim, yana yüreğim, yana yüreğim, yana yana, yana yüreğim, yana yüreğim, yana yüreğim, yürek yana. Hit paradımızın igizəklləri Aydar ham Almas Yunusovlar balashaqda boyviklar qararga yaratqanlar. Zor izolentlardan furashkalar yasab, oyunchiq pistoletlar tutib, politsiya xizmatkarlari bo'lib qilana turgan bo'lganlar. Müğayyin olar yaxshi politsiyskida bo'lurlar edi. Lekin o'satishkach, yigitlarning ko'ngli muzikaga torta boshlaydi. Ammo boshda Aydar bilan Almas o'zlarini jirshi bo'laroq tugul, kompozitor bo'laroq ko'riga tilaganlar. Lekin bunda da turmush o'zi xalita. Ham olar jirshi bo'laroq tanilalar. Yigitlarning jiri uchun tovush berga tilasangiz, uni 20 nomerini top klip 177 kodi bilan SMS xabar jibaringiz.
татлы сүзеңне саклыймын йөрәгем түрендә. Өзелеп яратуның, янып көюеңне сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Günlerim gün түгел, төннәрем төн түгел, тынычлыкны минем урладың. Хисләрем буталды, вакытлар тукталды, яуладың йөрәкне яуладың. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Очрашу көтәргә, газапка түзәргә, билгесез шул күпме калганың. Син мине күрмисең, тик шуны белмисең, никадәр йөрәкнең янганын. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың, син минем күңелдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Син минем күңелдә иң татлы серем. Руслан Трапезников балачакта космонавт булырга теләгән, ләкин Юрий Гагарин яңа самолет сынауларында вафат булган белгәч, ул хыялын үзгәртә. Төрле эзләнүләрдән соң үзен җыр өлкәсендә таба һәм бу өлкәдә үсешен дәвам итә. Җырчының киләчәк планнарында Татар җыры премиясын алу һәм Татарстанның атказанган артисты исеменә лаек булу. Ни дип әйтәсең инде? Уңышлар сиңа, Руслан. 3нче урын иясен каршы алабыз. Шул минем гомеремдә, хәтерлисеңме син без биргән вәгъдәләрне, үткәргән мизгелләрне. Тагын күпме төннәр үтәрләр ялгызым, синсез барлык дөнья югалтачак ямен, онытам мәхәббәтне. Үтә мәхәббәт. Unutarman min canım, yugalttın mini canım. Döner dokunanda buten sin tügelsin, ikinchini özleu, eng muhim ishqa
hozir unutdim muhabbatni o'tdi muhabbat bilasizmi jonim kerakli mening muhabbatim sening muhabbating mening yurakda degan izlar bo'lib yonar xiyanatim sening xiyanating o'tdi muhabbat o'tganlarni esga olma bizning tarixiy yo'qashiga oziqi topqir kurashamiz bugun jonim yaratdim deb aytma menga ashonmaymen bir so'zingga o'tdi muhabbat o'tdi muhabbat o'tdi muhabbat bilasizmi jonim kerakli mening muhabbatim sening muhabbating mening yurakda degan izlar bo'lib yonar xiyanatim sening xiyanating bilasizmi jonim kerakli mening muhabbatim sening muhabbating mening yurakda degan izlar bo'lib yonar xiyanatim sening xiyanating o'tdi muhabbat Әсхат Дебершатыр бала чакта түгел кем булачагын бердә белмәгән. Үсмер чагында Әсхаткә спорт дөньясына юл ачкан тренеры бер мөһим сабак бирә. Нинди генә өлкәдә булсаң да беренче бул. Авылда үскән Әсхат шәһәргә чыгып китеп, кеше булу максаты белән яши. Авылга хас булган эшсезлек, эчкечелек һәрчак аның күңелен төшерә һәм башкалар кебек булмас өчен ул икеләтә күбрәк үз өстендә эшләгән. Һәм нинди биеклеккә җитүен сез үз күзләрегез белән күрә аласыз. Беренче булырга хыялланмагыз. Омтылыгыз ди Әсхат Дебершатыр. Киләсе мизгелләрдә булачак клип сезнең ярдәмегез белән иң яхшы клип исеме өчен көрәштә икенче урынны яулый. Jayda kildi baxit, yarı tapdım. Bir körüde sile, min yarattım. Ayday nurlu yüzler, yana yıldız gözler. Durmuşluğum aldın. Durma duyup göreyim, şaşkın hisen. Süyüp para yürek, yarsıp gipsen. Yarat meni nazla, bulsa da bir bazga. Varıp istek olsun. Ayağımla çığlıyak jile Sizdirmişer diye bitke irkeli bizne Dulkın koga yarga Tünge tınlıkta Palma kumluk dingiz tiguşan biz kışmakta Cennette Unutma Sindemin Şu şehirde
Жәйдә килде бәхет, яры таптым. Бір күрүдә сине мин яраттым. Айдай нурлы йөзләр, яңа йолдыз күзләр, тынычлыгым алдың. Durma duyup göreyim, şaşkın hissin. Süyüp kara yürek, yatsıp dipsin. Yarat meni nazla, bulsa da bir vazga, barı iste kalsın. Cennette unutma Sinde min Şuşu jirde Jeyde kildi bexit Yarı taptım Bir körüde sine Min yarattım Ayday nurlu yüzler Yağa yıldız gözler Tınışlığım aldın Durma duyup göreyim Şaşkın hissin Süyüp kara yürek Yatsıp dipsin Yarat meni nazla Bulsa da bir vazga Barı iste kalsın Jeyde kildi bexit Келесі резидентібіз Илнур Рамазанов профессия сойлағанда бірді шекіленіп тұрмаған. Ол бала шақтан оқ жыршы һәм артист болу қиялы білән яшаган. Һәм әлігі қиялға юлны ол 4 яшынан башлый. Түрлі түгәрәкләргә йөри, конкурсларда катнаша һәм әйтеп үтәргә кирәк уңышларга ирешә. Яшь башкаручының жыры күңелегезгә хуш килсә, 13-20 номерына топ-клип дип башлап 182 кодын язып, җибәрегез яки TMTV каналының ВКонтакте официаль текстендә тавыш бирегез. Хит парадыбызның лидерын каршы алабыз һәм котлау сүзләрен юллыйбыз. Жырларымны сиңа арнап, сәхнәләрдән торам карап. Аңлыйсыңмы хисемне, дөньядагы иң чибәр кыз. Карашларың кайнар ут кыз, әйтче миңа исемең. Бер кулыңда серле салау, оялма син булчы кыяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Bir kulağına serle salao Oyalma sin Bul şakayav Kütüm sinen tek bir sizden Şalatarla kungel kugen Матур итеп карадыңда Йөрәктә ут кабыздыңда Үтеп киттең янымнан Тау караштан гашыйк булдым Синнән генә хәзер уям Чулпаным син таңымда Бер кулыңда серле салау Оялма син булчы кыяу Şakaya Tip bir sözün Şalatarla kungel kugen
парадыбызның көчле унлыгын билгеләдек. Димәк, саубуллашу мизгелендә җитте. Яраткан резидентларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның өчен бары тик 1320 номерына күңелегезгә хуш килгән клипның кодын топ клип сүзе белән башлап язып җибәргә яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирергә кирәк. Сезнең белән булдым мин, Айрат Ильясов. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм Stil studiyasi тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага хәзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.